Исәнмесез, сез милләт яшәешен яктыртып бара торган татарлар тапшыруын карыйсыз. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Шәхесләр сәхифәсендә мәхәббәт җырчысы Рәдиф Гаташ. Яшибез димен, рәхимет сиксәнем, әле Ходай кушса, алга бару исәбем. Төмәндә татар иҗтимагый оешмаларының координацион советы төзелде. Татар җәмәгать оешмалар, Себер татар милләтенең автономиянең соглашениягә килдек. Ул соглашение әйтмәйде, что без бергә кушылабыз дип. Татарга ат тәүге мәхәббәте кебек кадерле. Табигатьтә үзе бер ял бит инде. Ягъни атка чыгып басудан әйләнеп кайтасың инде, булынудан бу үзенчә хат инде. Россиянең атка санган энергетика милләттәшебез Наил Малюков, Магнитогорскидан сюжет. Домой приходил, где-то авария. Собирался, поехал собирать опять все. Уфа Нур татар дәүләт театрында премьера. Бик зур тетрәнү китерде безнең күңелләргә. Тамашачы катарсис кичерде дип әйтергә була. Аны күп кенә шагыйрьләр үзенең остазы дип атый. Үзе татар шигърияте мәйданына узган гасырның 60-нчы еллары башында үзенчәлекле шигъри аһәңге белән калкып чыга. Гөлләр сусырыйлар дигән беренче шигъри җыентыгы ук тәҗрибәле әдипләрнең игътибарын җәлеп итә. Сүзебез шагыйрь Рәдиф Гаташ турында. Ул 12 ел Татарстан язучылар берлегенең шагыйрьләр секциясына җитәкчелек итә. Хади Такташ исемендәге әдәби бүләк иясе, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе иясе. Аның шигырьләре төрле телләргә тәрҗемә ителгән. 30 март көнне Рәдиф Гаташ 80 яшьлек гомер бәйрәмен билгеләп үтә. Тапшыруыбызны Шәхесләр сәхифәсе дәвам итә. Ол шәшәкне күпләр матур диләр. Мин беләм, син матуррак. Үссен әкиятләрдә тиңсез гөлләр, син тиңсездән артыграк. Бу Рәдиф Гаташның тәүге шигырьләренең берсе. Мәктәптә укыганда 17 яшендә язылган. Хәзер инде матбугатта басыла башлаганына да 60 ел. 40-тан артык китабы дөнья күргән. Менә үзеннән язармындыр, хәзер башка яза алмам, шигырьдә яза алмам. Андый вакытларда була бит, төрле чаклар була. Менә шуңа күрә ул үзлексез, даими бер үзең белән көрәш, сөйләшү, менә шуларга үсеп була. Игенчеләр гаиләсендә үскән егет ничек шигърият дөньясына кереп китте икән? 1941 елда Башкортстанның Марс авылында туа ул. Әтисе сугышта үлә. Алар 3 малай. Рәдиф Гаташ иң кечесе, тормышның ачысын төшесен күреп үсә. Иң беренче менә мин әнкәйгә бурычлы. Әле дә бүген менә сугыш буны сау. Нигәме? Җир үзе суты белән булышты. Авыр тормышта онытылып торыр өчен китап ярдәмгә килә. Абыйлы өнеле өчесе дә йотлыгып укый башлыйлар. Менә шушы китап мөгъҗизасы безне биеккә күтәрде инде. Урман эчендә утырган Марс авылының үзенчәлеге иде бу ди Рәдиф ага. Биредә яшәүчеләр җыелышып китап укый, шигырь сөйли. Рәдиф Гаташ 7нче сыйныфта укыганда пьеса да яза. Аны авылдашлары куялар да әле. Тик бу аның драматургиягә беренче һәм соңгы тапкыр мөрәҗәгать итүе була. Шигърияткә тугры кала ул. Күңелдә мәркәз булып Казан яшидер. Тукай Казаны, Такташ Казаны. Менә безгә Тукайның 80 елын үткәргәндә без университетта башлап бирде инде без студентлар дәвәт түгәрәкнең җитәкчеләре. Шунда конференциягә Казан университетыннан 3 җегет килде. Миркасым Усманов, Вакыйф Нуруллин һәм Зияфат Вәлиев дигән. Без шок каттык буларга, булар интеллигентлар. Мин буларны күргәч, мин дә Казанга күчәм. Әлбәттә Казанда укырга кирәк дип, 2нче курстан соң Казанга күчеп килде бу университетка. 1966 елда Гөлләр сусырый дигән беренче китабы басылып чыга. Аңа Хәсән Туфан, Сибгат Хәким хәйр фатихасын бирә. Әдәбият дөньясына кереп китә ул. Язучылар берлегенә кабул итәләр. Университетта укуын тәмамлагач Татарстанның Мөслим районында Уразмәт мәктәбендә, Буа районында Исәк авылында укыта. Анда да укучыларда шигърияткә мәхәббәт уята. Үземнең белгәннәрне, әдәби укыганнарымны, укыган шигырьләрнең башкаларны аларга җиткерергә тырыштым. Әле дә минем укучыларым шалтыраталар. Мәхәббәт шагыйрен таный белегез. Эй кешеләр, аңа тик сүз бирегез дип яза Рәдиф Гаташ. Мәхәббәттән башка шигырь була алмый ди. Әгәр мәхәббәт эшендә шундый кинәгә туса, жалоба, мактау, тәкъдимнәр языла торган булса, жалоба язган кинәгә җирдән зур булыр иде. Мактау сүзләре җыелса, океаннар тулыр иде.
Яңа туфан калкырайды, тәкъдимен яса кеше. Әллә ниләр булыр иде. Аллага шөкер, мөхәббәт һәр кемнең яшерен эше. Ул аклык, ул сафлык турындадыр. Күп кенә шигырьләрендә хатын-кызларга мәдхия җырлый ул. Аның иҗаты мәхәббәт белән сугарылган. Тормышының шәшәге, сөекле хатыны Римма белән кавышуы күкләрдә язылган булгандыр мөгаен. Үзбәкстанда туып үскән кыз белән 1967 елда Мәскәүдә танышалар. Ул вакытта ул шагыйрь Разил Вәлиев белән әдәбият институты каршындагы югары әдәби курсларга укырга килгән. Менә шунда Разил Вәлиев булачак тормыш иптәше белән хатыны белән танышып кайтты да, бит ул күршедә генә безнең общежитие бар, тулай торак медицинский институтныкы. Шуны танышып кайтты да, анан без миндә анда апасында кунакка килгән вакыт булган икән, күршегә кирдем дә, менә шулай итеп икебез дә танышып киттек. Һәм озак та үтмәй өйләнеп тә куйдык. Бу язмышның бер инде. Аллага шөкер, бик әйбәт яшәдек. 53 ел бергә алар, тик язмыш аларны бер-бер артлы сыный. Хәзер хатыны урын үстендә. Гомер үткәргән, бергә гомер уздырган кеше бик якын була, авырса да, нилса да, бик кыен тәэсир итә шулай авыру. Чөнки безнең бердән-бер улыбыз моннан 16 ел элек вафат булган иде, 1 ел эчендә канрагы белән. Менә шуннан соң да аның авыру әйткә башлагандыр иде, ул моңа кадәр университет доценты иде. Соңгы еллардагы зур куанычым менә 17-18 елларда 5 томлык сайланма әсәрләрем менә чыкты. 3 том шигырьләр, калган икесе мәкаләләр, тәнкыйть мәкаләләре, эсселар, хатирәләр, шундый мәкаләләр. Газәлләр, мәңгелек сусау китаплары өчен 2008 елда ул Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына да лаек була. Гомән Радио Гаташ кебек шигъриятның кыдырәтенә ышанган шагыйрьләр бик күп түгел. Хәсән Туфан менә шундай иде. Ул чыннан да шигъриятның дөньяны үзгәртә алуына ышана торган шәхес. Бу аның романтиклыгынан да киләдер, уларның шушы иманы шигъриятенә күчә. 7 классларда, 6 классларда укганда, Казан утларын актарып утырганда, Сәйер формалы шигырьләр Каим исемен Рәди Хатауллин, соңыннан мин белдем, ул ирекле шигырь дип атала икән. Аннан соң эзли башладым китапларын, поэзиягә гашык итүче минем иң беренче устазым булды дисәм дә, Яра Рәди Фамины. Кисәк кенә минем исемә килеп төште Саҗидә Сөләймановның күп еллар элек Рәди Фабы башлап язучы булган вакытта, яшь вакытта аңа багышлап язган шигыреннән юллар, усаллыкка өйрәтүдә генә Агыйделнең моңлы баласын дип яза Саҗидә апа. Ул чынлап та менә шундый Агыйделнең моңлы баласы булып кичә алды шушы гомерне, шушы самимилеге белән һәм усалламыйча. Ир аттан да бирә хатын-кыз үзенең җилкәсенә бүген әдәбиятка килгән тиешле булган миссияны да йөкләде шикелле. Рәдиф Гаташның җәмгыятьнең һәр күренешенә үз фикере бар. Хезмәттәшләре дә аның укымышлы, киң эрудицияле булуы турында әйтә. Ул һәр вакыт үсештә, 80 яшендә дә янып көеп иҗат итә. Яшибез димен, рәхимет 80-ем. Әле Ходай кушса, алга бару исәбем. Картлыкта тансык каләмгә күрсәйдем илһамчысын 9-нчы листәмнең. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Дәвам итәбез. Төмәндә төбәк татар иҗтимагый оешмаларының координацион советын оештыру турында килешү имзаланды. Шурага мәдәни, тарихи, хәрби-патриотик, бизнес һәм яшьләр оешмалары кертелде. Төмән өлкәсендә барлыгы 14 татар иҗтимагый оешмасы эшли. Аларның берләшү мөмкинлекләре, килешүнең нечкәлекләре турында төбәктәге хезмәттәшләребез әзерләгән сюжетта. Очрашу җыр-биюдән түгел, кул кысышулардан башланды. Өстәлдәге милли ризыклар исә нинди мөхиттә булуын күрсәтә. Это мы здесь живем в Тюмени, там
Татар мәдәниятен, телен саклау, бер-береңә ярдәм итү максатыннан Төмән өлкәсенең иҗтимагый оешмалары бер өстәл тирәле җыелдылар. Берләшү хакында сүз күптән кузгатылган. Өлкәдә теркәлгән 14 татар оешмасы бар, 3 мөселманнар рухи идарәсе, хәйрия фондлары. Все общественные организации, которые вот на сегодняшний день существуют, они вот ранее действовали разрозненно, и у каждого там были свои вот мероприятия, и мы никогда не согласовывали проведение этих организаций друг с другом. Ринат Насыровның проектлар эшләүдәге көчне берләштерергә дигән тәкъдименә мәдәни, тарихи, хәрби, патриотик, дини оешмалар һәм бизнес берләшмәләр кушылды. Создать координационный совет татарских общественных организаций Тюменской области. Цели и задачи все прописаны. Кто за? Прошу поднять руку. Время наступило. Максат бергәләп нәтиҗәле проектлар эшләү, аудиторияны киңәйтү. Ул соглашение әйтмәйде, что без бергә кушылабыз дип. Но без ничек саклаган үзебезнең телебезне, үзебезнең тарихыбызны, үзебезнең мәдәниятебезне шулай саклап барабыз. Әйткәгә киләте, ул төп коллыкның кыерләре, Себер татарларының кыерләре. Без алай ук ул татар оешмалар белән бергә сотрудничать итәбез бергә. Этот координационный совет это дает еще плюсы в том, что будет связь непосредственно с народом, непосредственно с селами. Төмән өлкәсенең туган якны өйрәнүчеләр берлеге рәисе Зәйтүнә Тычинских Себер татарларының Чемитура һәм Искер тарихи мәдәни мирас музейларын булдыру өчен дә ярдәм сорады. Я здесь, конечно, очень надеюсь на помощь и Координационного совета, и на помощь отдельных организаций. Сайланган координация советы рәисе Ринат Насыров шаралар графигын һәм уртак проектларны финанслау планын төзергә тәкъдим итте. 1 миллион рублей на социально значимые проекты татарские на территории Тюменской области. Те социально значимые проекты, которые Координационный совет примет для себя решение, что они социально значимы, мы совместно принимаем решение. Координация советын булдыру Төмән өлкәсе өчен тарихи вакыйга. Татар иҗтимагый хәрәкәтенең 30 ел эчендә беренче тапкыр оешма лидерлары бер-берсенә ярдәм итү һәм уртак эш турында килештеләр. Ләйсәнә Сыдырдинова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә татарга ат тәүге мәхәббәте кебек кадерле. Табигатьтә үзе бер ял бит инде. Ягъни атка чыгып басудан әйләнеп кайтасың инде булынудан бу үзенчә хәтинде. Россиянең ат казанган энергетика милләттәшебез Наил Малюков, Магнитогорскидан сюжет. Домой приходил, где-то авария. Собирался, поехал собирать опять все. Уфа Нур татар дәүләт театрында премьера. Бик зур тетрәнү китерде безнең күңелләргә. Тамашачы катарсис кичерде дип әйтергә була. Татарга ат тәүге мәхәббәте кебек кадерле. Халкыбызда әнә шундый мәкаль яшәп килә. Ни дисәң дә татар атсыз яши алмый. Аларга мәхәббәт каныбызда. Соңгы араларда татар тукымлы атлар турында еш ишетәбез. Аларны үрчетүгә күп кенә фермерлар зур кызыксыну белән алынды. Шуларның берсе Теләче районында гомер итүче Сәгыйд Гыниятуллин. Әлеге эшне гаиләләре белән алып баралар. Бүген 80 баш татар тукымлы атлары бар. Татар аты нинди була? Башка тукымнардан айырмасы ниде? Исеме җисеменә туры киләме? Булар хакында Гөлия Садыкова белеште. Татар атлар инде безнең алар табигатькә яраклашалар ибет. Үзләре туендыралар күбесе. Далада интез икән, үзләре пешәнне Ширемнен казып, парасын корны казындырган и пешәнне акшылар үзләре. Гәүдәләрдән упитынный боевой духлардан әйбәт буана. Булар үзләре шундый салау төстә, чәчләре икыйлы ак төстә батыр. И буйлары шул 145-150 см.
Кыскасы, тотарның аты да үзенә охшаган. Гыйниятуллиннарның максатлары шушы токымны Татарстанда күпләп үрчетү. Тотар атларын Башкортстан, Чиләбе якларыннан алып кайтканнар. Бүген аларның саны колыннары белән бергә 80 булса, гомумән хуҗалыкта 240-ка якын ат, гарәп, инглиз токымлылар да бар. Атның баш саны арткан саен аларны тәрбияләүдә күп чыгымнар сорый ди Фирзәр Гыйниятуллин. Үз җирләре бар, шулай ук атлар өчен азыкны сатып та алалар икән. Дәүләт ярдәмендә шактый гына җиңеллек китерә ди фермер. Татарларына субсидия бар. Бу карала инде матчный поголовьега. Бер маткага елына 20 000 субсидия кайтарыла. Бар субсидия безнең иләргә, чистакаунларга 30 000 тирәсен. И арапларга тоже без шул лицензия белән эшләгәчтән плем не буенча шул буенча поддержка. Бу көндә хәзерге вакытта ул булмаса бик авыр алып барырга. Атны бинне без тышабыз сатуга бинде, иткә түгел. Атларын Россия төбәкләреннән генә түгел, Монголия, Казакстан, Кыргызстаннан да сорап киләләр. Бәясе 200-дән 500 меңгә кадәр. Тагын шунысын да әйтергә кирәк. Гыйниятуллиннарның чабышкы атлар тәрбияләү буенча да тәҗрибәләре бар. Фирзәр бик яхшы җайдак, бик күп сандагы бүләкләр иясе. Соңгы елларда бу спорт төрен ташлаган. Гәүдә авырлыгын гел бер нормада тотарга кирәк. Яшь барган саен бу катлаулы ди ул. Ә менә алган бүләкләрен кадерләп саклый. Булар хакында бераз соңрак. Инде әлеге фермерлык эшенең башында торучы йорт хуҗасы Сәгыйть Гыйниятуллин белән күрешик. Без аның белән төшке аш вакытында әңгәмә корып алдык. Әтием дә, әнием дә җир кешеләре фермада эшләделәр. Кичкенәдән шулар арасында бөтерелеп йөрдек. Шуңа бу юнәлештә эшләвем очраклы булмады дип башлады сүзен Сәгыйть Гыйниятуллин. Без инде эш башладык 1990 елда. Башта сыерлар белән ул вакытта бер вакыт 50 башка якын булган сыер без үзе басып бергә. Ondan sonra o hatasını zoytup meri, zoytun alıp meri akşasın. Ondan sonra şu siyerlerini satıp, şuların akşasına otlar alıp, şapikte otlar ver. Бүген Сәгыйть Гыйниятуллин Татарстанның ат казанган фермеры, тирлекчелектәге югары күрсәткечләре өчен алтын медаль белән бүләкләнгән. Уңышның сире гади, һәр эшеңне яратып, җиренә җиткереп башкару, хезмәттән курыкмау ди. Гомумән алар бөтенесе бер дулкында өй эчендәге картиналарга да шаккатып карадык. Алар шундый күп һәм барсында да атлар. Без кибет белән шөгыльләндек инде. Эш кибетебез бар безнең. И шунда бик яратам инде картиналарны. Мин килеп керүгә инде апа сиңа атап кайттык дип йөгереп чыгалар и күрсәтәләр шуннан алып кайталар инде үзем ашаганнарын җыеп. Гүзәл ханым фермер хуҗалыгының хисапчысы. Бергә булганда гына эш бара ди ул. 4 бала үстергәннәр, олы улларының шулай ук үз фермер хуҗалыгы бар. Уртанчылары Теләче спорт мәктәбендә директор, өченчеләре Фирзәр белән инде таныштык, ә кызлары әлегә студент. Алар менә 6 яшьтән сыер көттеләр инде алар. Алар кичкенәдән эшләп үстеләр дип әйтәм инде. Инде алда кичектерелгән теманы дәвам итеп йортларының 2нче катындагы музейга күтәрелдек. Биредә ат чабышы гына түгел, ә милли көрәш буенча бүләкләре дә урын алган. Әйтергә кирәк, Гыйниятуллиннар нәселләре белән данлыклы көрәшчеләр. Абыйларым, үзем, сеңлем дә көрәшчеләр. Әтиебез Сәгыйть Гыйниятуллин шулай ук милли көрәш буенча РСФСРның спорт остасы, Татарстан Республикасы көрәш федерациясының алтын билге иясе. 1992 елдан Теләче районында үз призына яшүсмерләр арасында көрәш турнирын гамәлгә куючы дип сөйләде безгә Фирзәр. Ә инде ат чабышына килсәк, приз агамак менә 19 елда менә ул оттык без 30 август көнне Барыс РТ дигән айгыр белән бу татарлар арасында инде. Ә атның үзенә бренди бүләк бирү бармы ул? Гомумән конкурста бәйгедә. Андай була, теге ниләр спонсорлар атларга теге пакетларда шундай специально упакованы гранулалар сооннан да печеньеләр, ылыклар, шундай әйберләр, вкуслар белән теге шуңа вкусняшка бирәләр инде. Менә шундый матур һәм батыр гаилә бу. Нәсел чылбырлары нык булсын. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Теләче, Татарстан Республикасы. Ул әтисе кебек үк электрчы булырга тели. Югары уку йортына кергәндә аңа төрле факультетлар тәкъдим итәләр, әмма ул үзенекен итә. Техник институтта энергетика белгечлегенә укып чыгып, һөнәре буенча гадел һәм намус белән 45 ел хезмәт итә. Сүз бабалары һәм әтисе кебек Магнитогорский һәм аның металлургия комбинаты эшчәнлегенә зур өлеш керткән милләттәшебез. Россия Федерациясының ат казанган энергетигы Наил Маликов турында. Толырак мәгълүмат Гөлдар Хафизова видеоязмасында. Туда внутрь, когда заходишь, то там чувствуется громадье.
Тавышлы эссе шушы предприятиедә 45 елга якын эшләгән Наил Мөлеков. Үзем өчен һөнәрне дөрес сайладым ди ул. Мне эта работа нравилась, она мне не в тягость была. Всегда с удовольствием ходил на работу. Хезмәт эшчәнлеген ул биредә бөтен шәһәрне һәм металлургия комбинатын җылылык һәм электр энергиясе белән тәэмин иткән шушы объектта башлый. Пришел в 72 году на комбинат. Так всю жизнь проработал. Энергетиком почему пошел? У меня папа был электрик. Я тоже хотел быть электриком, но не получилось у меня. Вот, стал технологом, промтеплоэнергетиком. Әтисе Сәймәт Мөлеков 17 яшеннән металлургия комбинатында эшли, ә ике бабасы бу предприятияне төзи. Беренче бөтен дөнья сугышында катнашкан бер бабасын Татарстаннан гаиләсе белән узган гасырның 30-нчы елларында кибеткә ия булганы өчен, ә икенче бабасын мулла булганы өчен хөкем итеп биргә сөргәннәр. Хезмәт сөючән сыйфат Мөлековләрдә кеше яшьтән, ата-бабалардан тәрбияләнгән. Как ходить начали, ведра, может, не таскали, но картошку уже начали кидать в ведра. Наил Мөлековләр гаиләсендә икенче бала булып дөньяга килә. Музыкага һәм спортка гашык әтиләре Сәймәт Мөлеков моны 4 баласына да сеңдерә. Шул ук вакытта һәр берсен җитди һөнәр алуга да дәртләндерә. Олы уллары Наил урта мәктәптә уку белән бергә музыка мәктәбендә фортепиано классы буенча да белем ала. Өлкән апасы Наиләнең оештырган шәһәр вокаль-инструменталь ансамблендә уйный. 10 сыйныфны тәмамлаганнан соң техник училищеда укый. Югары разрядлы 2 белгечлек алып, җылылык электр үзәгенә эшкә килә. Я захотел в энергетике с первого дня. Пусть попозже потом. Закончил я институт. Закончил то, что я хотел. Егетне 2 ел ярымга Нигерияга командировкага җибәрәләр. Анда ул Советлар Союзы белгечләре төзегән 7 сәнәгать объектын монтажлау һәм тапшыру өчен җаваплы була. Аларның яртысы аның һөнәре буенча түгел. Шуңа да карамастан, йөкләнгән бурычны үтәү өчен аларны да мөстәкыйль өйрәнеп, эшен бик яхшы башкара. Шулай итеп, 90-нчы елларда зур тәҗрибә алып, Магниткага әйләнеп кайта. В 92 году меня уже потом назначили начальником управления по ремонту. Бу предприятие 12 000 гектарга якын мәйданны биләгән. 16 километр озынлыкка сузылган прокат станнары, кислород конвертер цехлары, кислород станциясе, гомумән металлургия комбинатының 10-га якын цехларын кислород белән тәэмин итү, җилләтү, су әйләнеше цикллары, алай гына түгел, бөтен шәһәрне җылылык һәм электр белән тәэмин итү Мөлеков җаваплылыгында була. Нагрузка очень большая была, практически я дома редко бывал. Табын артында туганнары белән бәйрәмнәрне билгеләү генә түгел, алар белән аралашу мөмкинлеге дә бик сирәк була. Понимала, что работа и работа ответственная, руководитель, куда деваться. Мы когда поженились, он работал старшим мастером, вот. А потом вырос до высокого руководителя. Бик җаваплы һәм киренке вазифа. Кулы астында 300-дән артык хезмәткәр. 420 мең кеше яшәгән шәһәрдә яшәү шартларын һәм Магнитогорскине барлыкка китерүче предприятие эшчәнлеген тәэмин итеп, буларның барсына да ничек түзәргә мөмкин дигән сорауны бирдем мин сюжет героена. Это характер. Тонус был задан тогда еще в детстве. Благодарен я своим родителям. Фидакар хезмәте өчен аңа Россия Федерациясенең атказанган энергетика исеме бирелә. Наил Мөлеков Магнитогорск җылылык электр үзәгенең 70 еллык тарихында бу исемгә лаек булган 4-нче кеше. Это главный человек нашего рода. Это самый обаятельный, самый умный, самый красивый и духовно, и физически. Поэтому я, конечно, желаю ему здоровья. Наил Сәймәт улына без дә нык сәламәтлек, балалары һәм туганнары белән аралашудан ләззәт алып яшәвен телибез. Гүлдар Хафизова, Татарлар, Магнитогорск. Хатын кызга мәдхия. Уфа Нур Татар дәүләт театры сәхнәсендә Зифа Кадырованың көтеп узган гомер повесте буенча премьера узды. Фатыйма драмасын сәхнәгә Башкортстанның атказанган артисты, режиссер Азат Җиһаншин куйган. Спектакльнең беренче тамашачылары Уфа журналистлары булды. Әсәрдә хатын-кызның аянычлы язмышы, вөҗдан газабы, иң авыр чакта да кешелек сыйфатларын югалтмау тасвирлана. Күңелне тетрәндергән драманы хәбәрчебез Миләүшә Латыпова да карады.
Сәхнәдә 50-нче еллардагы авыл тормышы сурәтләнә. Ишле гаиләдә авыр шартларда яшәүче Фатыйма ферма өендә гомер итә. Колхозга ярдәмгә килгән хәрби мехман белән танышкач, көчле мәхәббәт учагы кабына. Ләкин егет тиз арада китергә мәҗбүр була. 9 айдан соң дөньяга бала туа. Әмма уйнашчы исемен йөртмәс өчен бәхетсез ана сабыен баласыз гаиләнең ишеге төбендә калдырып китә. Танылган язучы Зифа Кадырованың повести буенча инсценировканы Нур театрының әдәби бүлек җитәкчесе Гөлнур Усманова язган. Аның өчен бу беренче тәҗрибә. Сүз сәнгате монда бик нык аз кулланыла, монда башка тел белән җиткерәсең. Вакыйганы да, хисләрне дә, тойгыларны да, менә шушыларның барысын да инде сәхнә теленә күчергәндә, әлбәттә, әйтергә кирәк, сүз сәнгатенең күп өлеше, иң матур өлеше төшеп кала. Фатыйма ролен Чулпан Раянова башкара. Артистка сөйләвенчә, катлаулы язмышлы персонажны уйнаган вакытта иң мөһиме чынбарлык хисен югалтмау. Бу спектакльдә мен инде сәхнәдә бик нык шулай бирелеп уйнасам да, инде сәхнә артына чыгу белән мин полностью стараюсь менә ул сәхнәдә булган бөтен вакыйгаларны сразу онытып, инде үземне ушка китерәм. Спектакльне куючы театрның баш режиссеры Азат Җиһаншин артистларга бик таләпчән, шул ук вакытта яшьләргә юл бирә. Динар Тимершәехов өчен бу беренче зур җитди роль. Иң башта җаваплылык, чөнки шундый роль беренче тапкыр миңа эләкте. Әле театрда 3 көн ел эшлим, шуңа карамастан миңа ышанып бирделәр һәм мин аларның уйларын, аларның теләкләрен акларга тиеш идем. Фатыйманың язмышына тискәре ягынты ясаган явыз, шул ук вакытта бәхетсез ана ролендә Айсылу Гомәрова. Ярату бит төрлечә була ул. Кайбер вакыт сыпрап кына торасың багына, кайбер вакыт кыйнап та аласың. Минем шундый гадәт бу спектакльдә. Что мин аны тукмап нитеп акылга өйрәтәсем килә. Аңлыймы багау, аңламыймы, шуңа бу ролемне нык яратам. Спектакль шактый тетрәндергеч. Тамаша вакытында залда күз яшьләрен тыя алмаучы журналистлар моңа дәлил. Безнең күңелләрдәге юшкынны шушы Фатыймалар белән селкетеп куйырга кирәк икән. Режиссер сөйләвенчә, әлеге спектакль хатын-кызга мәдхия уку. Төп персонаж Фатыйма никадәр авырлыклар кичерсә дә, һәр вакыт матурлыкка омтыла. Нур Татар дәүләт театры Фатыйма драмасын Казан тамашачысына да күрсәтергә ниятли. Быел сентябрь айында Камал театрында Уфа артистлары гастрольләр белән килергә планлаштыра. Уфадан Миләүшә Латыйпова, Татарлар. Тапшыруыбызны Гаяз Исхакый сүзләре белән төгәллибез. Без чит милләтләр тарафыннан йотылмаслык дәрәҗәдә көчле булырга тиеш. Әгәр без шулай көчле була алсак, безнең бер милләт булып калуыбыз хәл ителгән, дип язып калдыра ул. Бердән булы хөрмәтле милләттәшләр, бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Сау булыгыз.